Бүгінгі күндө Зейде кышкы чорго әзерлик ишләре алып барыла. Нефтчиләр проспектында эшчеләр җылылык турбаларын алыштыру белән мәшгуль. Бер тутынгач магистраль турбаны алыштыру белән бер рәттән йортларга керүче тармакларны да яңарталар. Яңа шәһәрнең Җиңү проспекты буйлап та тузган турбалар заманчаларына алыштырыла. Мондый турбаларның төп өстенлеге җылылыкны азрак югалту һәм хезмәт итү срогы 25 елга кадәр исәпләнгән. В этом году мы запланировали модернизацию тепловых сетей, замена трубопровода диаметром 530. Старую трубу мы убираем и кладем новую трубу. Проводятся сварочные работы, монтажные работы. Шәһәрдә 220 күп фатирлы йорт исәпләнә, шуның 14 җылылык сезонына әзерлек паспортын булдырган инде. 17 подъезд торак милекчеләр ширкәтендә әзерлек 100% дип бәяләнә. Тик җылылык сезонына әзер булмаган оешмалар да юк түгел. Июнь аенда башланган эшләр графиктан калышмый, ремонтчылар аларны июль ахырына тәмамларга ниятлиләр. Адилия Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.